Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган шагыйрә, прозаик, драматург, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Ходый Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Халиса Мөдәрисова. Халиса ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Халиса ханым, сез Башкортстанның Ишембай каласында тусагыз да, балачагыз, яшьлегегез төрле район, төрле авылларда ничектер менә шулай уза. Бер җирдә укыйсыз, бер җирдә белем аласыз. Әйтегез әле, сез менә үзегез дә еш кына искә аласыз, мин республика кешесе дип. Бит инде барбер кешенең күңелендә туган җире, туган төбәге аның бер генә була. Менә сез үзегезнең киндек каныны тамган дип әйтим инде, әллә күңелегездә булган туган җирегез дип кайсы авылны, кайсы җирлекне атыйсыз? Минем гомеремнең яшь кичкенә чагым күбесе Игдин районы Үктәй авылында үтте. Шуңа күрә иң яхшы хәтирәләр, иң матур хәтирәләр балачак бит инде. Әйе. Шуңа күңелдә Үктәй авылы миңа кадерлерәк тә, якынрак та кебек тоела инде. Игдин районы Үктәй авылы кызы дип әйтергә бөтен хукукым бар дип уйлыйм. Бу сезнең кайсы яктан, әтиегез ягыннан, әниегез ягыннан нинди авыл? Әни ягыннан да, әти ягыннан да. Алар икесе шул төбәктән. Шунда туганнар алар да. Шунда үскәннәр, һәм мин дә шунда, нәнәй белән картатай да шунда. Белүемчә, сезнең нәсел тамырларыгыз Актаныш якларына барып тоташа. Менә сез бу тарих белән кайчан таныштыгыз, бу нәсел шәҗәрәсе ягыннан дип әйтик, ничегрәк килеп чыга ул Актанышка? Миңа нәнәй белән картатай илектән әйтәләр, нәнәй әйтә иде. Кызым менә Кызылъярга барганда, Нуриман районы Кызылъярга барганда, кунакка бара торган идек, нәнәйнең туганнарына түтәйләр дип йөртәләр бит инде ул вакытта. Шунда барганда зират, иске зиратны күрсәтеп үтә иде. Анда колач шәймәс бер 3-4 кеше колачлап ала торган тупыллар үсә иде. Менә шушында, шушы тупыллар төбендә безнең ата-бабалар ята. Шушыннан үтеп киткәндә, бисмилла әйтеп, белгән дугаларыңны үтеп кит. Алар шушында күмелгәннәр дип әйтә иде. Шәҗәрәләрне өйрәнгәндә дип әйтик инде, менә ни дәрәҗәдә аларның тарихи ягына, чыганакларына һәм дә дөрестлегенә игътибар итәләр. Бер төрле генә караш юкмы шәҗәрәгә? Юк. Шәҗәрә, нәрсә өчен шәҗәрә соң ул? Шуннан да анда дөрестлек булырга тиеш. Чөнки бөтен нәрсәнең чынлыкның төбендә дөрестлек ята. Бигрәк тә документаль кеше язмышы белән бәйле әйберләр, бик күп кешеләр бергә лактырылган урында билгеле документаль материал булырга тиеш. Шуның өчен безнекеләр барыбыз да, без үзебез дә бар тик архив материалларына язылган, печать басылган материалларга карап, менә элекке ревизский сказки дибез бит инде. Шул кенәгәләрне ачып карап, барысын да тикшереп, аннан соң гына без кемдер нәрсәдер әйтте, менә мен шул нәселгә керәм дигән нәрсә юк. Шәҗәрә дигәннән сезнең ялгышмасам, бу темага матур гына язылган шигырьләрегез дә бар. Бәлки шуны искә төшерәбез. Шәҗәрә бәйрәмендә дип атала. Әйе. Каян килеп, кая китә кеше. Күзле мул тәкъдир, күзсезме? Тамырымда кемнәр канага? Излеме без җирдә, эссезме? Ата-бабам ераклардан килгән, бәхет эзләп, алдап нужданы, төшләренә бәлки кергәндер дә шәбез суы, җияш урманы. Туанбикәдән күңел ихласлыгы, җан туганнан акыл, гаярлек, афат килсә илгә иң куярлык, өмәләрдә җырлык, шаянлык, сыендырган иңдәш гади башкорт, яшәгәннәр уйлап, аңлашып, кыз ярәшеп, туйлап, туганлашып, гырыф гадәт, лөгать алмашып, каян килеп, кая китә бәндә, яшим ул җирдә кешечә. Бүген барлап үткән хәзергене уртак табын корып, безнеңчә әйтеп була, исән халык яши, тамырларын җуймый, күчеп тә, саклап калган динен, рухын, телен, өмете сау, чорлар кичеп тә, чөнки безне бергә тоташтыра милләт дигән бөек төшенчә. Рәхмәт. Инде шигърияткә кереп киткәнбез икән,
Татарстанның халык шагыйре Марсель Галиев сезнең хакта үз лирикасына ул бер кайчанда хыянат итмәде дип искә ала. Менә монда нинди асыл, нинди мәгънә ята микән? Хыянат итмәде дигәндә. Хыянат итү нәрсә булыр иде микән үз лирикасына? Гомумән, шигърият нәрсә соң ул? Менә бу хакта күп сөйлибез инде, күп уйлайбыз, күп сүзләр йөри. Шигърият ул лирика бит инде. Ләкин аны нинди усуллар белән чагылдырасың? Сөйләм сүзе генә яки менә коры лирикасыз гына шигырь ул лозунг шикелле. Ул күңелгә дә ятмый, аны кабул итеп тә булмай. Шин ниндидер хәтта сияси нәрсәләр сөйләгәндә дә менә шунда ниндидер күңелне кузгатып җибәрә торган, күңелнең кылларына тия торган нәрсәләр булмаса, ул кабул ителмәй. Менә мәсәлән, Наҗар абыйны беләбез барыбыз да. Наҗар абый бөек шагыйрь, ике республика эчендә бик якын кеше. Аның мәхәббәт турында шигырь бар, ләкин шуның төбендә тирән фәлсәфә ята. Гражданлык пафосы да ята. Ил турында, тормыш турында уйлау да яткан шикелле миңа. Менә мәсәлән, беләкегенә аның нин китерәм. Без йөрибез көзге сукмаклардан, җирдә туман, күктә болытлар, бәхет микән, бәхетсезлек микән, синең белән булган минутлар, син янымда, күңелемдә гел яз, кояш көлә миңа һәр яктан, бәхет барда, бәхетсезлек бардыр. Алар йөри бер үк сукмактан. Шигырьнең ахырында нинди зур фәлсәфә бирелә. Нинди фәлсәфә, нинди матур лирик төсмерләргә, мәхәббәткә кушылып бирә. Шигырьнең көче менә шунда. Менә әдәбият галимнәре, әдәбият белгечләре, бәлкем кайбер шагыйрьләр дә өлкәнрәк буын. Сезнең турда сүз чыкканда, Халиса Мәдәрисова ул әдәбиятка әзер шагыйрь булып килде дигән фикерне әйтәләр. Әзер шагыйрь булып килде дигәндә алар нәрсәне күзен уңында тоталар һәм сез аны үзегез ничек кабул итәсез? Ничек ул әзер шагыйрь булып килү? Менә башкорт шагыйре дустым минем Ирек ага Киния Булатов. Без аның белән бик уртак тел таба идек. Без гомер буе аның белән дустана яшәдек. Аның бер минем хакта язган мәкаләсендә шундый сүзләр бар. Минем үземә дә ошады ул бик. Халисә йөрәнү чорын үтеп тормаган шагыйрә диде. Менә ничектер шулай туры килде инде. Мин кичкенә чакта бик күп китаплар укыйдым. 8нче классны Уктей мәктәбендә 8нче классны бетергәндә мин китапханада инде мин укымаган китап юк иде. Ул вакытта бик экономиялы вакыт бит инде. Утны сүндерергә кирәк түләмәс өчен. Кич җитсә, нәнә белән мин нәнә белән картайда үстем. Кич җитсә, нәнә белән картай, мин укыганда утны сүндер инде кызым. Күп яна бит. Керәшин бетә. Шуннан чыгам да ай нурында күтәрмәдә укыйм инде. Күздә әйбәт булган, күздә шәп булган яшь вакытта. Әгәр дә инде кыш көннәрендә шул китапны мин генә түгел инде аны күп сөйлиләр, мин дә нәкъ шулай булдым. Китап укырга яратучылар үзләренең сулын тапкан инде. Һәр берсе дә юрган астында фонарь яктысында. Менә шул ни дә инде шул да биргәндер шигъриятка ылыгу бәләкәйдән. Беренче тапкыр шигырьне язганда 6нчы класста яздым. Шуннан аны без куян шигърият туа. Элек телевизорлар юк бит инде. Мин 60нчы еллар ахырында 61нче елда 1нче класска кирдем. Телевизор юк, бөтен билим һәм бөтен мәгълүматны радиодан алабыз. Шуннан башкорт радиосы башкорт телендә бик матур итеп әдәби тапшырулар алып бара. Шунда матур итеп укыйлар, инде күңелгә якын итеп. Һәм матур шигырьләр укыйлар. Ни өчендер күбрәк Урал һәм Уралтау һәм Курай турында. Буларга ярып мин дә яздым. Шагыйрьләргә ярып. Ни өчендер аны Уралым дип атадым. Игенне районында таулар юк. Анда күтәрбә. Тау күрмәсәгез дә Уралым шигырь туды. Шундай нитеп инде илһамланып Уралым дигән шигырь язып җибәрдем. Башкортстан пионеры газетасына аннан хат килде, Әниф Биккулов дигән, һаман хәтерлим ул хатны яшел кара белән тышына язылган. Халисә Хылу, шигырың әле булып бетмәгән, ләкин һиндә өмет бар.
Башта инде бик авыр тоелган, басмайбыз дигән сүзләр. Өмет бар дигән Өмет бар дигән канат куеп җибәрде. Менә сез Наҗар абый Нәҗмин искә алдыгыз. Ул бит әле сезнең остазыгыз да, сезнең киңәшчегез дә булган. Менә шушы шигърият юлында, әдәбият юлында дип әйтергә кирәк. Һәм менә ана шундый сүзләре бар. Ул шигырь язуны Аллаһ кодрәтенә бәйләп карый. Ягъни Аллаһ кодрәтенә бәйләп карыйбыз икән, димәк, шигырь язуны ничек язылуын аны аңлатып сөйләп булмый дигән фикердә. Менә сез моның белән килешәсезме? Менә шигырь язуны аңлатып булмый, ничек аңларга аны язылуын? Ул күктән төшәме, иңәме, сезгә аның сүзләре үзеннән үзе киләме? Менә нәрсә бу? Шуннан да шулай аны аңлап булмый. Менә мин кайсы чакта үзем дә аптырайм инде, гаҗәпләнәм. Кайбер шигырь тиз туа, кайбер шигырь узак туа. Ләкин кайберсен язасың да, син мин яздым икән дип аптырап утырасың. Шуннан да мин аңа чын күңелдән ышанам, ул гарешләр белән тоташа дип уйлыйм. Күңел гарешләр белән тоташканда язылган өчен, әгәр чын язсаң инде, чын шигырь булса, анда минем нәни белән картата, нәни минем бик ни булды. Саксык бәйтләрен тыңлап үстем мин бәләкәйдән, саксык әле анда мин 5-6 яшьтә генәмендер, керосин лампада инде. Шуннан саксыкны безгә сөйли бит инде. Мышык сизермәскә тырышып, имештәсе йомшаклыкны күрсәтмәс өчен стена ягына борылып җылап ятканнар хәтердә. Нашлар күңелдә. Менә шуннан да шигырь дигән нәрсә, илһам дигән нәрсә үзенә күрә бер әйтеп аңлатып бетермәслек көч ул. Ул шуннан да күп белә бәйле дип исәплим мин аны. Менә сезне шагыйрь буларак, җыр текстлары шагыйрь буларак тамашачыга иң беренче чиратта балан җыры, балан шигыре танытты дип әйтеп буламы? Була. Мин аны студент чакта яздым, мин аны турыда язып та чыктым. Бер җыр тарихы дигән Сөембикә, шундай аларның ниләре бар бит инде. Бер сәхифәләре. Ана шунда алар миңа чыктылар, Хөлис апа балан җырының тарихын яза әле дип. Мин язып бирдем анда. Балан әшисе дигән кичкенә чакта, университетта укыганда, яңа ел алдыннан үткәрелгән бәйрәмнәрдән берсендә иптәш кызның бүлмәсендә чыршы урнаштырылган шул чыршыда балан эленеп тора. Шуннан тудыл. Үзәргә кирәк балам, түзәргә кирәк балам. Авыр чаклар бик күп түзәргә кирәк балам. Менә шундай ассоциация. Ягъни сез аны студент вакытта яздыгыз, җыр буларак әле бит ул соңрак чыккан булып чыга. Соңрак чыкты, чөнки аны мин аның авторын хәзергә чаклы күргәнем юк. Сөйбән Чуганаев дигән композитор, Пермь композиторы. Мин аны бер-ике тапкыр телевизордан күреп калдым, мин аңа кызганычка каршы һаман таныш түгел. Аны җыр буларак беренче тапкыр сәхнәгә кем чыгарды? Кайсы җырчы? Фәнүнә Сираҗетдинова дигән ханым бар, менә Башкортстанда бик матур җырлый. Һәм Нәзифә Кадырова. Алар башладылар аны. Менә мин ишеткән шулай булды. Аннан инде Хәния Фәрхияны эләктереп алды. Күбрәк менә Татарстан тамашачына дип әйтик инде, шәхсән минем үземә дә ул Хәния Фәрхи башкаруында ничектер минем күңелгә кирип калды инде. Беренче тапкыр җырлаган кебек булды ул безнең өчен. Зөһрә Сахабиева, Зөһрә Шәрифуллина алар бик матур җырлаалар аны. Ул вакытта инде шаярып, утюкны тоташтырсаң да балан җырлайлар дип сөйләгән инде. Кызганычка каршы менә Сөйбән Чуганаев белән без таныш түгел. Мин аны рәхмәтлемен, шундай матур итеп, мин аны уйламадым җыр булып чыгар дип. Ул шәхес бүген исәнме? Исән булырга тиеш. Мин аның турыда исән булса, менә безнең тапшыруны караса, рәхмәт. Сезнең рәхмәтләрегез аңа барып ирешер дип уйлыйбыз. Рәхмәт Сөйбән әфәнде, шундай матур, уртак иҗат җимеш тудырган өчен сезгә. Исән сау булыгыз. Әгәр дә инде исән булса, гафу итегез ялгышсам, туганнары, якыннары гафу итегез ялгышсам. Тормышта без күбрәк менә сөйләшкәндә ике байлыкны искә алабыз. Аның берсе матди байлык дибез, икенчесе рухи байлык. Кемнәрдер өчен беренче планда рухи байлык була, кемдер өчен матди байлык. Кемдер инде гомер буе матди байлыкка гына да табынырга мөмкин, кемдер рухи байлык белән генә дә яшәргә мөмкин, шулай бит. Менә шәхсән сезнең өчен бүген дип әйтик, бүгенге җәмгыятьтә беренче планда сез кайсы байлыкны күз алдында тотасыз? Һәм менә яңа татарлар, яңа урыслар чоры әле үтте дип саныйсызмы? Юк, үтмәде, әле ул кызып кына бара. Яңа татарларның аппетиты ачылганнан ачыла бара.
Гомумән аларның гына түгел, бөтен халыкның кыйблалар югалган вакыт. Кайсы якка кеше белмичә барган. Менә бик матур сүз бар олыларда, илгәрләрдә. Дөнья малы шушка кана дигәннәр. Аның бәясе юк. Кеше белми генә нәрсә икәнен. Гомер буе кеше байлык җыярга тырыша инде. Яшьрәк вакытта бездә тырыштык инде. Ничек тә каяндыр анда дефицит заманнарда, яшь вакытта дәрт бар нәрсәдер эшләргә, матуррак итәсе килә, ләкин бу хәтле түгел. Шушы хәтле акчага бирелү дигән нәрсә юк бит. Әзрәк кенә оятта, әзрәк кенә намуста, шак-шак кына кеше алдында җаваплылык та тоярга кирәк. Байлык билгеле кирәк. Матур яшәп барыбызга да кирәк. Акча да барыбызга да, акчасы да яшәп булмый. Ләкин акча күбәйгән саен оят кыскара бара. Әзәя бара. Ничек соңаны авызлыкларга, ничек менә рухи байлыкны күбрәк менә шуны янәшәсенә китерергә, матди байлык янәшәсенә. Кызганычка каршы Тәрбиядән киләме, әллә инде бу җәмгыятьнең бер чире, аны менә бер төрле вакыт узмыйча без аны берничек тә төзәтә алмыйбызмы? Җәмгыятьнең бер чире. Аннан соң гаиләдә ничек кенә син гаиләдә тырышабыз бит инде балага мәңгелек хакыйкатьләрнең кануннарын бирергә тырышабыз. Урлама, кешеникенә тимә, кеше үтермә, һәм башкалар. Без аны гаиләгә бирергә тырышабыз. Ләкин менә хәзерге яшьләр шушы гаилә чорын үткәннән соң килеп керәләр бөтен халык яши торган котелга, Казанга килеп керәләр. Зур Казанга. Менә шул Казанда һәркем электреп калырга тырыша. Кем ничек, кем каян алырга, кем күбрәк үскәрәк чыгарга, кем начальник булырга, кем анда күбрәк акча, кем анда нинди юллар белән генә. Аның ысуллары күп инде хәзер. Менә бу заман чире бит инде. Минемчә безгә ничектер диннең көчлелеге дә кирәк. Кеше шул дин аша үзенең гынахларының нәрсә икәнен аңларга, шуннан чыгарырга үзенә күрә бер төрле җаваплылык тудырырга. Аннары менә совет заманында халык бик кысылып яшәлде бит инде. Гомер буе дефицитта яшәдек. Шул дефициттан аш кеше ничек итеп бер атна ашамай торгач күрә, өстәлдә ризык. Шуңа ябыша бит инде. Ише тулганчы ашая. Менә шул дәвр микән бу, үтеп китер микән бу, бик кызганыч. Байлык нихәтле күбәйгән саен кешедә җаваплылык хисе әзәя бара. Курыкмый ул. Кесәсендә акча бар, сатып алып була дип уйлый. Менә туктата икән сине ДПСник, аны да сатып алырга дип мөмкинчелек бар дип уйлый ул. Тегене дә монда, ләкин гомер дөнья бит алай гына бармай, кешеләрдә төрлечә. Алар арасында Аллага шөкер шәп әйбәтләре дә бар, кешелекле кешеләр дә күп. Инде кабат шигърияткә кайтсак, сезнең беренче китап җыентыгыз, беренче китабыгыз дип әйтик инде, сезгә 30 яшьләр тирәсендә басылып чыга. Бу Көмеш дага дип аталган. Ул башкорт телендә нәшр ителгән. Әйтегез әле, менә бу китабыгыз башкорт телендә нәшр ителүе сез башкорт телендә язган дип аңларга кирәкме? Әллә ул башкорт теленә тәрҗемә ителеп дип әйтим инде бу очракта нәшр ителдеме? Башкорт телендә чыкты. Без бит инде советлар чорында тәрбияләнгән кеше. Мәсәлән, бездә син башкорт, син татар дигән хис юк иде. Шул библиотекадан, китапханәләрдән китапларны алып укыйдыр. Мин анда, мәсәлән, башкорт теле белән татар телендә бернинди башкорт теле микән бу татар анда юта иде китапларны. Менә Зәйнәп апа Биешеваның кимсетелгәннәр трилогиясын без аны әллә 3-5 тапкыр укып беткәнбез бит инде. Анда нәрсә юк иде. Грамматикада билгеле башкортча хата китә, сөйләшүдә башкортча хата китә, ләкин уйлау, фикер йөртү, менә без яшәгән төбәктә барысы да бер төрле. Уфада да шулай да студент булып кердек. Шул башкорт телле язучылар, татар телле язучылар үзара һәрбер чараны бергә үткәрәдер. Башкорт теле һәм рус теле кафедрасы, татар теле һәм рус теле кафедрасы студентлар бер-беребезнең бөтен чараларга йөридер. Казанның Шонкар әдәби түгәрәге белән кунакка чакырыша иде. Алар безне чакыра. Монда Уфага килсәләр инде анда
БР дип йөртәлек, башкорт теле, ТР, татар теле кафедралары барыбыз бергә кунак итеп, шигъри кунакта була торган идек. Сез идек дисез, бу үткәндәме, әллә бүген дә шулай дәвам итәме? Кызганычка каршы хәзер юк дип исәплим. Мәсәлән, юк, Уфада башкорт теле һәм татар теле алар дустана. Менә минем бөтен шуңганым шул. Әниә Шуңкар, менә Казан дәүләт университеты белән безнең аралар ерагайды. Ни эшләп шулай ул? Сәбәп нәрсәдә булыр? Сәбәп нәрсәдә? Инициатива булмаудамы? Или башка чаралар бармы? Дөньяларның кыйммәтләнүме? Элек бит инде самолет белән генә йөри торган Казан белән Уфа арасын. Билетлар очсыз гына иде. Менә буны уйларга кирәк, чөнки без бит ике тугандаш халык, без бер-беребезнең әдәбиятын тулыландыра торган, тормышын тулыландыра торган халык. Университетта белүемчә, менә мин белгәнчә, алай һаман да шул ук студент бит инде. Аларда синең яшьләр, алар синең кем икәнен карап торамыни, нинди милләттән икәнен, бергә бийләр, бергә җырлайлар. Безнең әдәбият галимнәре менә шигъриятне ике яссылыкка кайвакыт бүлеп карыйлар. Хис лириксы, акыл лириксы дип әйтәләр. Мин уйлыйм, ни өчен әле хис тә, акыл да бергә тупланган менә лирика юк микән дип. Әллә менә шигырьләрдә хис тә һәм акыл да өстенлек алган юнәлеш булырга тиештер бит, бардыр бит ул. Мин студент вакытта тамамлаганда дипломның темасы Хәсән Туфан иҗатында фәлсәфи лирика. Кызык бит тема. Фәлсәфи лирика. Уйлап табабыз инде аны. Шуны яздым бит инде. Шуннан шушыны күтәреп килдем Хәсән ага Туфанга. Исәни мәрхүм, ул мине каршы алды. Өйләрендә бер 3-4 сәгать сөйләшеп утырдык шушы темага. Хәсән аганың менә җанлы пример дигәндә. Аның иҗаты, җанлы иҗаты менә сез биргән сорауга. Ул лирикта, ул тирән фәлсәфәдә, ул акылда. Менә син аны аерып кара. Берничә аерып булмай. Сез үзегезнең шигъриятне шулай ук ничек бәялисез? Мин дә шулай дип бәялим. Мин дә шулай дип бәялим. Хис тә, акыл да. Юк, инде мәхәббәт, яшь вакытта мәхәббәт турында бит. Күбрәк язабыз. Хәзерге шигырь инде билгеле, һәр бит инде акыл утырды. Акыл утырды. Ләкин беренче баштагы сорауларның берсенә тулыландыру буларак, шигырь шунда гына була, ул акыллы лирика булса гына, чыннан да шулай. Акыллы лирика. Менә мин, ой Алла, үләм инде, мәхәббәтем ташлады дип күз яше, ул шигырь түгел, ул зарлану. Безнең бүгенге сүзегезне бүлдерәм, эстрадада яңгыр итәргән җырларның текстлары нәкъ шуңа кайтып кала түгелме? Зарлануга. Менә кызганычка каршы. Мәхәббәтем ташлады, фәлән итте, булай булды, тегеләй булды. Кызганычка каршы шулай, зәвык, безнең тыңлаучыларның зәвыгын шулай бетерәбез. Менә тагын шул Наҗарагайга кайтмай булмай инде, чөнки ул бит бик ни. Менә Уфа юкәләре дигән җыр бар бит инде. Данлыклы җыр. Данлыклы җыр. Анда бөтен фәлсәфә, бөтен кешенең тормышы сыйган. Ул шул вакытта лирикада, ул шул вакытта акылда. Менә бит нинди көчле шигырьнең. Шигырьнең көче менә шунда. Бер шигырьдә бөтен нәрсәне сыйдыра алу. Дөнья фәлсәфәсендә, синең туганнан башлап кабер якасына хәтле гомерең дә, һәм шунда синең мәхәббәтең дә, шунда синең булмышың да, һәм шунда синең акрын гына орлык куюың да. Менә бик мисал. Шигырь турында инде без шундый сүзләр сөйләгәннән соң, шигырь укып китмәй мөмкин түгел бу очракта. Берәр шигырьгезне бәлки укырбыз. Кочаклаша дарья һәм күк анда, сокландыргыч сихри бут киңлек әсир итә, буйсындыра бара, һәм исертә бәйсез иреклек, су сыртында бийгән ак күбек. Ниһаят мин азат, тын ярларга теткәләнгән кимәм бәйләнде, хәтерләтә бара упкын дәртен, палубада дулкын сөйләнә. Күк белән су патшалыгы тамам, табаннарда ныклык, ашыклык, бәргәләнү, чайкалудан арып, куры җиргә күпме ашыктык. Ял итәрмен хәзер сөзәк ярның сары кумын таптап, кинәнеп, гадәтилек һәм гадилек килде, шиксезлекләр белән түләнеп. 7нче вал көче онытылыр, тартмас бүтән упкын гайрәте, җилкәннәрне җигү, давыл көтү, җиңелү һәм җиңү сәгате. Сагынмам да
ашкыннан да бүтән башкаларга булсын бу өлеш акылларын җыеп яратсыннар һәм киңлекләр дип җан атсыннар, булмышлары тулы җыр килеш. Аяк асты ныклы, ак һәм кара, нигә миңа төсләр кызыгы, тынычланыр вакыт. Йомгакланыр, бәяләнер, хакы, язгы, тик ни өчен тарта су белән күк, кауша торган офык сызыгы. Кай вакыт, мәсәлән, шагыйрьнең иҗаты дип әйтик, аның шигырьләре, аның үзенең исеменә караганда да популяррак халык арасында. Кай вакыт шагыйрьнең исеме шигырьләренә караганда популяр. Менә сез үзегезне кайсы категорияга кертер идегез? Сезнең исемегез халык арасында күбрәк йөриме, әллә иҗатыгызмы? Мин теләр идем иҗатым йөрсен дип. Кызганча каршы мин мәсәлән минем иҗатым гына халак та шәп дип әйтеп булмый. Чөнки миннән дә талантлырак, миннән дә шәбрәк язган һәм миннән дә шул дәрәҗәне күтәреп алга барган шагыйрьләр күп. Һәрбер шагыйрь өчен аның шигыре иң әйбәте булса, аның иҗаты булса, аның исеме дә әллә. Менә мәсәлән, балан җырым бит халык җыры дип җырлайлар. Бу инде җырга килгәндә, инде бик үк теге серьезный әйбер китермәдем нигә сезгә. Ләкин шагыйрь өчен менә мин һич кенә дә кыенсынмыйм һәм һич кенә дә үпкәләмим халык җыры дип җырларга. Димәк, бу зур бәя. Исем яңгыраудан синең иҗатың булмаса, нинди фәтва? Аның фәтвәсе юк. Шулай да бүген менә социаль челтәрләр бик күп, интернет киң җәелгән. Барбер күп кеше исемен яңгыратырга тырыша, булса дөрестлек менә. Менә исемне популяр итәр өчен сездән инде талпыныш бармы һәм моның өчен нәрсәдер эшләргә кирәк дип саныйсызмы, юкмы? Хәзерге заманда кеше тырышырга тиеш язучы, һичшиксез үзен, чөнки реклама дигән нәрсә зур әйбер уйлый, ул акчага да бәйле. Мин инде самодостаточный кеше буларак, инде бит яшь тә бара. Андый теге ул периодларны, ул вакытларны узганмын, үземне мактатканнарын яратып, бекиппән китә торган вакытны узганмын. Минең өчен ул бик зур ни тудырмый, кызыксыну, кызык әйбер түгел. Тынычрак урынны яратам мин, кирип бармыйм инде хәзер. Аннан бик еш йөрмим дә очрашуларга, ниләргә. Аның һәр ширның үзенең вакыты була. Үзенең вакыты. Яшь вакытта билгеле, ой, мине менә сәхнәгә чыгардылар дип шатланып утыру. Ул инде билгеле, бәлки закономерныйдыр да. Әйтегез әле, Башкортстанда бүгенге көндә татар язучыларының әсәрләренә дип әйтик, шигырьләренә ихтыяҗ ни дәрәҗәдә һәм аларны укучыга җиткерүдә кыенлыклар юкмы? Татар Башкортстан язучылар союзының бер канаты булып, анда татар телендә иҗат итүче язучылар теркәлгән 50ләп кеше инде алар. Без алар белән мөнәсәбәттә, менә мин инде алар белән кызыксынып, аларның иҗатын карап барырга яратам. Һәм безнең нидә дә мин шул группада да алар белән бергә торган Башкортстан язучыларның нидәге WhatsApp-тагы төркемендә торам. Һәр язучының үзенең укучысы бар. Бик кызык нәрсә бит бу. Менә мәсәлән, кемдер классикларны ярата, кемдер хәзерге чорның язучыларын ярата. Шуның шикелле татар язучысының әсәрләрендә укыйлар, башкорт язучысының әсәрләрендә укыйлар. Ул бернинди киртәләр юк, чөнки Башкортстанда менә безнең газеталарда башкорт язучыларының да әсәрләре чыга һәм безнеке дә, мәсәлән, минем редакцияларга кирип, Башкортстан кызы или Агыйделгә или кая кирип, или Турпаларга, или яки үзебезнең Кызылтан газеталары Өмиткә кирип, Халис апа, без синеке басалмабыз әле дигәндә, Халис апа китер генә дип торалар. Язырга гына кирәк. Һәр язучының үзенең укучысы бар. Сез бер әңгәмәгездә булай дигәнсез, хатын-кыз шагыйрьгә, язучыга китабын чыгару ират язучыга караганда авыррак дип. Менә аның авырлыгы нәрсәдә? Мин моны элегрәк әйткәнмендер. Мөгаен яшьрәк чакта, анда шуннан да шулай иде. Чөнки ылпат агайларга билгеле җиңелрәк иде. Алар инде
дөньяны күп күргән, дөньяны күп беләләр, үзара аралашалар, кайсы чакта бергә җыелышып шунда табында корып да җиңел генә проблемаларны хәл итәләр. Хәзергә калса, анда юк конкретный нидә түгелмен. Алай нәкъ шулай дип әйтә алмыйм, чөнки һәр хатын-кыз бик үткер. Үткер һәм күп яза, һәм әйбәт яза. Менә әле соңгы чорда шундый нәрсә сизелә поэзиядә. Хатын-кызлар күбрәк килә поэзиядә. Ир-егетләр әзрәк килә. Мин моны инде аңлатам булай дип. Үземчә. Бәлки мин дөрес тә түгел, бу минем фикер. Хәзер ир-атка гаилә карар өчен акча күп кирәк. Шигырь язып кына акча тамак туйдырып булмый. Мин инде һәр гонорарга исәпләмим дә. Менә бу журналда нәрсәләр булса, газетада мин аны гонорар килдеме юкмы икән белмим дә. Ул 100 сум, 200 сум. Ул бернинди хаватырышы ясамый. Абсолютно. Бюджетка. Менә элек мин студент вакытларында агайлар, абзыйлар, улпат язучылар бер китап чыгаралар да, моның чаклы куймак калынлыгын чакына калынрак. Шушы китапның гонорарына 3 ел бер кайда эшләмәенчә язып иле утыралар. Хәзер менә бер китап чыгарасың да, ул ару гына бер зарплата хәтлегенә акча гонорар түләйләр анда. Менә моны һичшиксез күтәрергә кирәк язучыларга да, хөкүмәткә дә, безнең бүтән җирдә дә шулай инде. Бунда гына түгел. Менә бик кызык нәрсә бар. Күзәтәсездер, үзәк телевидениелардан җырчылар, Пугачевалар фәләннәр төгәннәр бит инде күпләр инде. Алар бит бер чыгышларына күп мишәр алалар. Бер җырларына, бер текстка. Безнең җырларны радиодан, телевизордан җырлаталар. Җырчы нәрсә ди? Һәр мин үземнең менә шундый җырымны башкарам. Үземнең шундый җырымны башкарам. Ягъни авторларны бөтенләй искә алу юк. Бөтенләй дә. Яра инде без һәр шуңа күнеккәнбез. Ой, бары тик яңгырасың гына. Яңгырасың гына. Инде хатын-кыз һәм ир-ат турында сүз чыккан икән әдәбиятта, үзегез дә әйтеп киттегез, менә хатын-кызлар лирика, поэзияга күп килде соңгы вакытларда. Һәм менә кайбер белгечләр тарафыннан шигъриятне анда хатын-кыз һәм ир-атны кына әдәбиятны да дип әйтик инде. Әдәбиятны хатын-кыз әдәбияты, ир-ат әдәбиятына бүлеп караучылар да барлыкка килде. Сез моның белән килешәсезме, юкмы? Мине ул бик борчый менә бу бер шагыйрә дә үзен хатын-кыз шагыйрә дип кенә исәпләргә теләми. Чөнки мин шагыйрә икән, минем дөньяга әйтер сүзем бар. Ирләр шикелле. Димәк, минем күңелемдә дә ярлы ат ята. Менә ул шагыйрә поэзиясе дигән аерым жанр юк бит. Мин бу ярлыкны яратмыйм. Менә урыс язучыларын алып карыйк. Анна Ахматованы, Светаевны, татар менә безгеләр Саҗда Сөләйманова. Син аны әйтеп кара инде, ул шагыйрә, ул хатын-кыз шагыйрә дип. Ирләрдән кыюрак язган Саҗда апа безнең шулай бит инде. Шуңа күрә мин бу яклы түгел. Шагыйрә дигән сүзнең әсен бөтенләй алып ташлап шагыйрь дип кенә калдыру ягында. Чөнки без уже теге ичке дөнья бушылай. Без менә ирләр белән бергәттән дөнья өчен көрәшәбез, үзебезнең сүзебезне әйтәбез, үзебезнең фикеребезне белдерәбез. Сез бит әле шагыйрә генә түгел, сез тормыш юнәлешчәнлегендә дип әйтик, иң беренче чиратта педагог, укытучы. Һөнәрегез дә, дипломыгыз да укытучылыкка шулай бит. Шактый еллар мәктәптә укытырга туры килә, аннан соң мәктәп директоры да булырга туры килә. Димәк, мәгърифәт тармагы сезнең өчен ят әйбер түгел һәм бу юнәлештә барган үзгәрешләргә сез үзегезнең фикерегезне дә, чагыштыруларыгызны да бирә аласыз. Бирә аласыз гына түгел, сезнең аңа тулы хакыгыз бар. Менә бүгенге көндә инде без кабатлау булса да әйтәм, бигрәк тә милли республикаларда ана телен менә шулай ихтыярыйга калдырганнан соң безнең тел проблемасы шул кадәр менә көн үзәгендә аны сөйләми мөмкин түгел. Шәхсән менә Башкортстанда ана теле ихтыярыйга калдырганнан соң татар телен өйрәнү, татар теленә мөнәсәбәт ни дәрәҗәдә үзгәрде? Бик тә авыр сорау инде. Бу барыбыз өчен дә авыр сорау. Менә монда сез чакыргач, мин бундай сорауны килеп чыгыр дип исәпләдем һәм белгән шикелле кичә генә үземнең районга, үзем яшәгән районга, үземнең мәктәбемә шалтыраттым. Татар теле укытучылары белән сөйләштем. Менә Рамилә Гилванова дигән ханым белән сөйләштек. Ул татар телен укыта һәм аның белән иң соңгы ниләрне миңа әйтте. Мәгълүматларны миңа әйтте бит. Менә үзебезнең мәктәпнең инде. Мисалында. 871 бала укый. Безнең нидә
район үзәгендә. Нуриманда. Нуриманда. Һәм сорадым, ничә татар теле керә. Предмет буларак кына укыталар. Бүтән җирдә дә шулай дип әйтергә була. Предмет буларак беренче класста беренчедән икенчегә берәр дәрес татар теле. Шуннан 10-га 11-гә чаклы икешәр дәрес атнасына. Берсе тел, берсе әдәбият. Шуннан сорадым, башкорт телендә ничек? Нәкъ шулай. Башкорт телендә дә шулай. Берәр тел беренче класста берсе тел буенча, берсе әдәбият буенча. Калганнары ике тел нидә. Бер генә башкорт параллель классларда бер генә предмет артык. Дәүләт теле буларак, алар башкорт телен бер теленә артыграк укыталар инде, дәүләт теле буларак. Шуннан һәр менә мин сезгә андагы ниле сөйләп китәм инде, ничек. Телләрне укытучылар ничектә дәресләр юк икән, чаралар белән үткәргә тырышалар. Өстәмә чаралар. Өстәмә чаралар белән үткәргә тырышалар. Минем үземнең генә мисал, мине алар инде елдан ничә тапкыр гына чакырмыйлар. Татар классларын белән очрашырга татар укытучылары чакыра, башкорт класслары белән чакырырга, башкорт очраштырырга башкорт укытучылары чакыра. Бер генә нидә аерым итмәй, барсы бергә җыелып актлар залына җыелышып, менә шунда сөйләшәбез, шунда шигырьләр укыйлар, шунда кайнашалар. Менә татар теле һәм гомумән тел укытучыларга татар теле, башкорт теле һәйкәл куярлык хәзерге заманда. Ягъни сез әйтәсез килә, башкорт телдә, татар телдә бер үк дәрәҗәдә кыенлыкларны кичерәләр ди. Бер үк телдә кыенлыклар. Менә мин әйтә алмыйм, менә нидән үземнең районнан чыгып, мин инде һәр ул нидә даирәдә кайнамыйм, ләкин гимназиялар, башкорт теле гимназиялары, татар теле гимназиялары, аларда тирәнрәк укытыла инде, билгеле, сүздә. Мин менә бу мисалны китердем. Гадәти урта мәктәп. Шулай. Бит бүгенге көндә менә ата-аналар ихтыярына калды бит инде ул туган телне сайлау, шулай бит. Аңлавымча, Башкортстанда безнең катнаш гаиләләребез бик күп, татар, башкорт гаиләләре. Аларда менә сораулар тумыймы, ана теле дигәндә кайсы телне сайларга? Әллә инде кайсы телдә дә укыса безгә барыбер дигән менә шундый бер мөнәсәбәт яшиме? Минем үземнең фикеремдә шулай. Кичә менә Рамилә белән сөйләштем, татар теле укытучысы белән. Рамилә әйтәм, шундырсын әйтәле, нәрсә эшләп шундый хәл. Халисә апа бөтен нәрсә егыга бәйле ди. Ега булган өчен ата-инә куркып баласы төшеп калмасын өчен рус телле классларга бирергә мәҗбүр. Татар телле классларда да, башкорт телле классларында да аларның саны кими бара. Бөтен нәрсә этлек шушында егыга бәйләнгән дип бара. Мин бер нинди сәясәткә дә түгел, монда кем менә бу телне әзәйтәйгә, монсын күбәйтәйгә дигән телдә түгел. Ега булмаса, иманым камил. Безнең мәктәпләрдә татар классларында, татар теледә, бәлки татарча белем бирүдә яхшырак булыр. Татар телендә аралашу дип әйтик, татар теленең кулланыш даирәсе бүген ни дәрәҗәдә ул? Түбән дәрәҗәдә. Без нәрсә гаепле? Мин аны күп уйланам. Гаиләдә бит тел барлыкка килә. Гаиләдә телнең матурлыгы, аның ояткысы гаиләдә салына. Авылларның бөтенендә. Телнең шишмәсе авылларда. Ни хәтле урбанизация бара, ни хәтле цивилизация күчә, цивилизация халык күчә, шул хәтле авыллар кими. Шишмә сайыга, телнең матурлыгы бетә, телнең тәме бетә, телнең нишкә кыллары бетә. Менә мин сезгә бер генә мисал китерәм. Безнең халык һәр ничек сөйләнә. Ул бит телнең матурлыгы диалектлардан да тора. Халыкның үзенә генә хас сөйләшеннән дә тора. Безнең якта мәсәлән шундый сүз бар. Мин аны күп уйлап, матур бер шигырь китеп җибәрә кирәк әле. Татар халкында, безнең халыкта бит әдәби телдә идел ташкан дип бизә бит. Идел ташу диләр. Халык телендә идел типкене диләр. Типкене. Ничек итеп матур аягы белән юрган иткән шикелле, ачып җибәргән шикелле идел типкене. Матур бит. Менә шуның шикелле авыллар биткән саен телнең кыргаксы, официаль телгә кала ок, вау. Шуннан класс. Менә шундый телләргә, яшьләр теленә калып бара. Сезнең хакта әйтергә мөмкин эшлекле хатын-кыз дип, бигрәк тә сезнең менә башлангыч чорда
һәм инде лайыклы ялга чыкканчы эшчәнлегегезне карасак, сез мәктәп директоры, сез район советы депутатлары да җитәклисез, сез район мәдәният бүлеге мөдире дә. Бер яктан менә шундый җитәкче образы, икенче яктан лирик шагыйрь. Алар бер-берсе белән каршылыкка киләләр идеме? Аның да төрлечә чаклары булды инде. Шигърияткә күңеле лыккан кеше шигърият белән бер исәрләнгән кеше олдан китәлми инде. Шигърият һәрвакыт сине узатып бара. Кайда ни кем булып кына эшләсәң дә. Менә нидә хакимияттә эшләгән чорда күп язып булмады. Анда иртән 8нче яртыда син эшләреңне бетереп, сыерларыңны савып, балаларыңны мәктәпкә һәм балалар бакчасына узатып, эшләреңне бетереп 8нче яртыга оперативка килергә кирәк. Районның печәте миндә бит инде. Халыкны оперативкага җыярга кирәк. Аннан соң башлана кагаз эшләре, анда бөтен нәрсә штаб бит инде, управделами булып эшләү. Аннан соң тагын бик яхшы ягы булды аның. Ул миңа тормыш тәҗрибәсе бирде. Шул чорда мин бик күп халык белән аралаштым. Өйдә генә теге шигырь язып, үземнең казанында гына кайнамадым, үземнең хисләр белән генә буталмадым. Мин кешене күрдем. Кеше язмышларын күрдем. Бу сезгә нәкъ менә прозага, драматургиягә кирип китәргә итереш бирде дип әйтәмсезме? Әйтәләм шул. Менә шуңа бара да инде. Шигърият инде ул яшьлегрәк шур заманы. Шигърият белән шөгыльләнүчеләрдә ниндидер опыт кирәк, ниндидер тәҗрибә кирәк. Һәр нәрсә тәҗрибәдә туа. Мәхәббәт турында гына шигырь язып утырып булмый, тормышның фәлсәфәсе ана шул халык белән аралашудан килә. Анда мин бик күп гаиләләрне күрдем. Бик авыллар саен йөреп, анда төнге сәгать 10-ларга чаклы теге җыелышлар, халык белән очрашулар үткәрәсең бит инде. Менә бу сайлаулар вакытында, ул вакытта әле бер кешегә миңа калай иде ул сайлаулар үткәрү, Советның заманы соңгыларында һәм перестройка заманында шулай бит инде. Ана шул чорларда халык белән аралашу, халыкның гаиләләрендә булу, аларның авырлыкларын күрү, аларның проблемаларын күрү, алар белән бергә кайгыру, шатлану, шатлыклары да күп булды. Алар тормыш тәҗрибәсе минем прозага, теге шигырь калыпларына гына сыймый башлады. Шигырь калыпларына сый алмаган бер прозага күчә. Инде прозага күчкәнбез икән, прозадан biz әле менә йомшак кына драматургиягә да күчәрбез. Сезнең бәйге хакы дигән әсәрегез, проза әсәрегез буенча спектакль да куелды бит. Ялгышмасам, инде ул спектакль башка исем белән Бәхет хакы дип бара. Афишаларда аны Башкортстанның Мәҗит Гафур исемендәге Дәүләт драма театрында уйнаганнар булса кирәк. Һәм анда төп рольләрне безнең Татарстан тамашачысы да, Башкортстан тамашачысы да яраткан Нурия Исаева белән Фидан Гафаров та уйнаганнар. Минем соравым шундан гыйбарәт. Менә бу актерларның дип әйтик, исемле, шундый дәрәҗәле актерларның уйнавы ул сезнең әсәрегезгә, сезнең пьесагызга тагын да этәргеч бирдеме, аны күтәрдеме? Әллә инде сезнең әсәрегез бу актерларга башка яктан ачылырга нидә мөмкинлек бирдеме? Булар барысы да үзара бәйләнгәннәр, инде шуннан да бәйге хакы дигән повесть чыгу белән чыгып күпмедер вакыт үткәч, Башкорт академия драма театрыннан шалтыраттылар, әдәбият бүлегеннән Халисә апа сезнең белән безнең режиссер очраштырырга тели. Шуннан Айрат Абушахманов, Әхтәм Абушахмановның улы, бик талантлы безнең артистлар бит инде. Аның белән очраштык, ул безгә килде районга һәм миңа эңгәзләде инде. Халисә апа язып карагыз әле шул. Минем драма язганым юк. Мин вообще сәхнә әсәр яза белмим. Мин проза язалам, шигырь язалам, ләкин мин сәхнә әсәренә мастер түгел. Языгыз инде, безгә бик ошады ул, менә безнең театр тормышы, нәкъ театр тормышы. Бер 10 вариант яздым, мин аны бик авырлык белән туды ул. Шуннан инде өйдә язгач күченеп киттем театрга, бер 2 ай театрда эшләдем. Шуннан без аны яза башлаганда Айрат әйтте инде. Халисә апай бу төп рольдә Фидан агайныкы гына һәм Нурия апайныкы гына. Аларга дип шул шамарак туды инде. Шуннан чыннан да Фидан белән Нурия ул рольләрне бик яратып каршыладылар һәм яңадан яшьлекләренә кайткан шикелле уйныйлар аны. Яңадан ачылдылар. Фидан инде ул шул хәтле бөтен барлыгын бирде. 10 ел бара ул пьеса. Менә әле афишаны җибәргәннәр драма театрдан минем WhatsAppка. 9-нда Бәхет хакы куелган инде.
Халык ярата. Аны кайбер кешеләр бәхет хакы билет хакы дип бирделәр. Чөнки гел аншлак белә бара. Билет юк. Урамда кулдан кулга сатып алалар. Халык теленә күчкән. Урамда сатып алалар. Кулдан сатып алалар. Мен инде тамашачыларга сезне тәкъдим иткәндә Татарстан язучылар берлеге әгъзасы дип әйттем. Менә әлеге уңайдан сезнең каләмдәшегез Рим Идиятуллинның бер фикере бар. Бу безнең тарафтан туган төбәгебезгә хыянат итү түгел, туган телебезгә хыянат итмәүнең тәүге үрнәге иде, ди. Сез ничек үзегез бәялисез, менә ни өчен Татарстан язучылар берлеге һәм менә бу фикер? Ул сорау күпләрдә кызыксыну да һәм күпләрдә гаҗәпләнү дә уята. Чыннан да 90-нчы еллар азагында, 94-нче елларда булган шур бит инде. Кызыл костюмнар шуры, шилночеклар көне вакытлары, ата-ана кызны белмәгән вакыт, кыйблалар югалган вакыт, шуннан соң әдәбиятның һәм шигъриятның бөтенләй кирәкмәгән чагы, бәсе киткән вакыт. Беркемгә дә кирәкмәй ул, синең шигырың да кирәкмәй, бер нәрсәң дә кирәкмәй. Шуннан соң әдәби даирәдә дә анда да тарткалашып китте, берсе бер якка тарта, берсе бер якка тарта. Мин югалып калдым. Шуннан мондагы дуслар, мондагы безнең Башкортстаннан чыккан әдипләр, кайберсе Халисә әллә монда киләсеңме, монда керәсеңме, анда каңгырып йөргәнче монда кил дип инде. Шуннан Наҗар абый белән киңәшләштем. Наҗар агай әйтте, Халисә, син бит язучы, син ул Яшьләр союзында туру гына ул сиңа талант бирсә бер хәл иде. Син кайда да язырга, бар язырга тиеш. Каңгырып йөргәнче чыннан да чакыралар икән, кер диде. Шулай дип монда килеп эләктем, ләкин бөтенләй китә алмадым. Рәдиф абыйның бер чакыру дигән шигыре бар, Рәдиф хатта шул минем устазым инде. Без аның белән 50 елдан артык дуспыз. Шуңа беркем дә ышанмый, 50 елдан артык без 17-18 яшьтә танышканда. Бер чакыру дигән шигырында әйткән инде, Гөлне күчереп утыртырга теләдек, ләкин син килмәдең. Туган ягым ташлап китә алмадым. Бөтен каным, тәнем белән шул туган ягыма бирккәнмен, чөнки ул минем илем, минем республикам, минем яшәгән төягем. Үткәннәргә кире кайтып булмый, кире кайтарып булмый. Ә менә үткәндәге иҗатка, үткәндәге шигърияткә, прозага, драматургиягә кабаттан кайтып, кабаттан укып, ниндер кабат башка күзлектән карап анализ ясарга мөмкин. Сез менә үзегезнең элегрәк чордагы, башлангыч чордагы иҗатыгызга кат-кат кайтасызмы, укыйсызмы? Һәм аларны укыганнан соң мин бигрәк бер катлы булганмын икән, әллә инде менә бит мин шул вакытта ук ниндидер менә бу фикерне әйткәнмен икән дигән уйлар туамы? Туа, барсында туа, кайчакны уялып та куям, нәрсә өчен моны язганмын инде дип. Кайчакны кара әле шул вакытта туя белгән бит, шул вакытта нәрсәдер салынган дип. Автор кеше һәр вакыт үзенең әсәрләренә ул тәнкыйть күзлегеннән карый. Мәсәлән, мин кайбер әйберләремнән хәтта берәр ай, икешәр ай укымай яткырам язган ки. Укып карайм да, ой, шипуха бит бу. Шуннан бер-ике ай үткәннән соң яңадан укып карайм, сөйтергә моны әйбәтләргә итәргә кирәк, тәртәсенә кертергә кирәк. Шулай да була. Гомумән үзең белән үзеңә үзең шаккатып утыру хисе язучы кешегә ул әйбәт хис түгел. Һәр вакыт нәрсәдер җитмәвен, һәр вакыт тәнкыйть күзлегенә үзеңә әсәрләргә карарга кирәк. Мин әле менә бүген дә үземне зур итеп ачып, мин шагыйрь дип әйтергә куркам. Мин прозаик дип әйтергә куркам. Драматург дип әйтергә бөтенләй куркам, чөнки драманың үзенең законнары бар. Аңа бик маш кешеләр генә язалар. Шуңа минем өстәлдә әллә күпме башланган һәм язылып биткән пьесалар бар. Мин аны куркам. Миндә курку хисе калды. Менә шу беренче әйберне язганнан соң җаваплылык хисе. Ягъни кеше тәҗрибә туплаган сайын анда җаваплылык хисе арта булып чыга. Нәкъ шулай. Менә безнең өстәлдә сезнең җыентыгыз вакытларны булмый туктатып дип исемләнгән. Менә вакытларны туктатасы килгән вакытлар буламы тормышта? Яшәк вакытта мин уйланмыйдым. Менә алгайган сайын чыннан да шулай. Миңа шундый сорау биргәннәр бар. Халисә апа, син нинең табигать мезгилләрен кайсын яратасың дип. Яшәк вакытта мин күзне ярата идем. Һәр мин язны яратам. Шуның шикелле вакыт төшенчәсе минем өчен бик зур төшенчә ул, бик фәлсәфи төшенчә. Вакыт аша бөтен нәрсәне аңлатып, һәм бер нәрсәне аңламаска да була, гаҗәпләнергә генә була.
Бу зур төшенчә. Минем турыда шигырем да бар. Шигырьләрем дә күп кенә вакытка бәйләнгән. Кире кайтып нәрсәнедер менә шулай вакытым әрәм булды, яки бу эшемне нишләп шулайрак эшләмәдем әле дигән сораулар һәркем алдында килә инде ул. Һәм тиеш тә ул килергә. Островскийның теге сүзләре бар бит инде бездә пионер вакытта ятлаган сүзләр. Чтоб не было мучительно больно дигән. Шуның шикелле кайсы вакытта авырда һәм шулай булырга тиештер дә ул. Менә бәрәкәте белән киләчәк килсен, шунысы гына. Мин һәр вакыт теләгәндә, Ходаем, Раббим калган гомремне бәрәкәтле ит дигән. Ана шул бәрәкәт эшенә салынырга тиеш синең иҗатың да, синең гаиләң дә, балаларың да, оныкларың да, тормыш иптәшең дә һәм барысы да. Амин, шулай булсын. Менә без шундый мотор нотада әңгәмәбезне төгәлләрбез. Бәрәкәтле булсын тормышыгыз. Сезгә яңадан яңа иҗади уңышлар телибез, сәламәтлек телибез. Тамашачыларны әле киләчәктә дә матур шигырьләрегез, матур иҗатыгыз белән рухландырып яшәргә язсын. Рәхмәт.